заманда булган бер ярлы егет. Бик ярлы инде. Сыңар чиләге дә булмаган. Өйләнергә вакыт юк ди. Егет тагын сорый. Син каян килдең соң? Ди. Алар монда күп сүз сөйләштеләр. Кыз егеткә ияреп кайтты. Бер чиләк суны да кыз үзе алып кайтты. Бака тышкан чабата. Бырын-бырын заманда булган бер гаилә. Шуны егет шат иттереп япты да куйды. Шунда хатын сикерләп тә өлгергән. Егет акыра башлады. Туган тел ул милләтне милләт итеп саклаучы иң зур байлык. Шул байлыкны үстерү һәркемнең изге бурычы. Без татар әкиятләреннән торган аудиокитаплар яздырабыз. Шул әкиятләр аша киләчәк буында милли үзән тәрбияләргә тырышабыз. Бүген халыкара туган тел көне. Телебезне саклыйк, балаларыбызга, оныкларыбызга өйрәтик. Татар спектакльләрен карыйк, концертларга йөрик, татарча китаплар укыйк. Матур, аһәңле, моңлы татар телебезнең киләчәге безнең кулларда. Бәйрәм белән, дуслар!